Хафизовлар җирлектә үз аякларына ныклап басып торучы кышчыларның берсе. Үз эшләрен алар 2015 елда 1000 башкоз белән башлап җибәргәннәр иде. Бүген алар бу санны 3000-га җиткерде. Бу ел без 3000 башкоз асрадык. Авыл кешеләренә эш предлагать итәбез дә. Теләгән кеше килеп эшләй. Козны төрле вариантларда сатабыз. Свежий килештә китә, пакланган килештә китәләр. Копченый варианты бик хәзер модага керде. Шулай ук мариновать итеп сатабыз. Коз өмәләрендә вакытлыча эш урыннары да булдырыла. Авыл кешесенә дә уңай, кышчыларның да эшләре туктап тормый дигән сүз. Кышчылык юнәлеше авыл кешесе өчен ят булмаса да, шәһәр кызы Айгөлнең авылга кияүгә чыгып, бу эшнең бөтен нечкәлекләрен белеп эшләве сокландыра. Бер эштән дә куркып тормыйча, ире белән бергәләп үз дөньяларын, мул тормышларын булдырганнар. Козны әле бу ел гына 3000 итеп алып карадык. Әле 1000 башкына асырыр идек. Ашарга, козларга үзебезнең фермерлардан алабыз. Туган елга агрофермасыннан в основном. Хафизовлар үз эшләрен хәләл көчләре белән дәүләттән бернинди ярдәм һәм субсидия алмыйча башлап җибәргән. Бәбкәләрне алар иртә яздан фермер Ирек Хамадишиннан азыкны җирлектәге фермерлардан сатып алалар. Пешкән бодай, бәрәңге, фураж ашап үскән козларга сорау зурдан. Аларны таза, ягъни свежий килештә каклап, тозлап, ыслап та, маринатлап та саталар. Деликатес буларак саналган коз итенә бәйрәм алдыннан сорау һәрвакыт зурдан була ди Хафизовлар. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.